Шушы көннәрдә Россияның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, шулай ук Станиславский исемендәге халыкара премия лауреаты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Әлеге тантана ни рәвешле узган, аны котларга кемнәр килгән? Безнең киләсе язмада. Кичә юбилярга багышланып бастырылган яңа китапны тәкъдим итүдән башланды. Аның белән китапның авторлары Санкт-Петербург шәһәреннән театр тәнкыйтьчесе Марина Дмитриевская һәм Камал театрының әдәби бүлек мөдире Гөлшат Фәттахова таныштырды. Китап «Сүнгән йолдызлар» спектакле репетициясен язудан башлана, беренче укудан башлап премьерага кадәр. Китап Бикшәнтәев уйлый, Бикшәнтәев репетиция ясый, Бикшәнтәев турында сөйлиләр дигән бүлекләрдән тора. Бәйрәмне күпләр дулкынланып көтеп ала. Бигрәк тә юбилярның әнисе, шул ук вакытта коллегасы, тормыш укытучысы Найля ханым Гараева куану, горурлану хисләре кичерә. Күңелем бик тула. Ана кешегә инде ул әлбәттә бик зур бәхет. Мин үзем инде шушы 80-гә җитеп, улымның 60 яшын күрү, ул үзе бер зур шатлык бит инде. Аннары иң зур шатлык әлбәттә аның үз максатына ирешү. Халыкка хезмәт итү, милләтне саклау, шушы театрга турлыклы булуы, менә иң зур бәхет. Әле күз алдында әтисе Рафкат абый Бикшәнтәев Казан театр училищесында безне укытканда 4 яшьлек Фәритне безнең дәрескә алып килгән иде. Ул почмакта шыпырт кына безнең актерлык осталыгы дәресен тыңлап утырды. Менә шул вакытта инде аңа театрга мәхәббәт сеңгән дип сүзен башлады Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанова. Безнең бүген бик зур бәйрәм, тамаша залыннан күренеп тора. Кемнәрне генә күрмисең, иң безнең танылган сәнгатькәрләр. Кайдан гына юк, мәсәлән, Оренбургдан Мирхәйдәр Фәйзи театрыннан килгән режиссер Абдуллаев, Әлмәт театрыннан, Водан Фәрит Бикшәнтәевнең бер әңгәмә вакытында әйткәне бар иде. Әле узган гасырда, димәк инде каядыр 90-нчы елларда ул театрга килеп эшли башлагач, Марсель Сәлимҗанов аңа менә шушы Мәхмүд Галәүнең Мөхәҗирләр әсәрен укырга бирә. Ул аңа бик ошый. Ләкин ул әйтә, мин ул вакытта әле бу зур әсәргә тотынырга әзер түгел идем, ләкин ул һаман минем уемда, башымда, акылымда, йөрәгемдә йөрде ди. Һәм менә ниһаять ул үзе дә шул инсценировка эшендә катнашып, Илтизар Мөхәммәдвәлиев белән бергәләп алар шушындый сәхнә вариантын эшләделәр. Бу безнең тарихыбыз һәм бу бик катлаулы проза әсәрен менә шушылай сәхнәгә кую алымы аның үзенең тагын бер талантын исбатлады. Татарстан театрларының барысы өчен дә бүген бәйрәм, зур юбилей. Чөнки алар Фәрит Бикшәнтәев белән күбесе һәр вакыт иҗади берлектә. Ул күп кенә театрларга барып, Башкортстанда да, Татарстанда да спектакльләр куя. Һәм алар, әйтергә кирәк, бик зур уңышка ия. Гадәт бар бит инде, тәмле сый, ул торт була һәрбер туган көндә бездә торт әзерләдек, матур котлау әзерләдек. Шул котлауларны кабул итеп бетергәч, шәмнәрен сүндергәндә ул булай ди. Теләк бер генә инде, әлеге труппа белән һәм сезнең белән бергә озын еллар сәламәт булып эшләргә, яшәргә язсын ди. Иң беренче курста ук ул легендар үлмәс зәңгәршәлгә кертте безне, бөтенебезне иң беренче рәттә малайларны Кашкыннар сәхнәсендә. Шунда Ринат абый Таҗетдинов ат карагын уйный. Һәм төртеп алып, арадан чакырып алып, менә ди сиңа охшаган бер малай бар ди, синең яшәгән охшаган ди. Шул ди синең бүген ди ат тәгәрмәчең булыр ди. Аллага шөкер, театрның Фәриде бар. Бу бик мөһим. Бүгенгесе көндә әйбәт режиссер табу ул бик авыр. Европейского масштаба. Шуңа күрә мин Фәридне бик яратам. Ул минем бит кичкенә вакытта, ул әле бик бәләкәй вакытта бер-ике спектакльдә минем малайны да уйнады. Шуңа күрә ул минем малай. Бик итәгатьле кеше, бик тәртипле кеше. Режиссерлык таланты бик сирәк кешегә бирелә. 60лап актер була театрда. Режиссер берәү генә. Шуңа күрә дә бөтен татар халкы, сәнгать дөньясы аны бик хөрмәт итә. Әмма ул бик тыйнак кеше, зурдан кубып юбилей үткәрми. Хәтта файдагы аңа багышланган күргәзмәне дә кирәкми дип саный. Минем өчен зур бүләк тамашачыма яңа спектакль күрсәтү ди ул. Һәм шуңа да үзенең кабатланмас режиссер алымнары ярдәмендә куелган спектакль белән дәвам итте юбилей кичәсе. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов,
Татарстан яңалыклары.